Dostum, biz senin bilen köp temalarını öğrendik, türlü җирләрдә bulduk. Hazır şularını birgelep qabatlayık. Sen hazırmı? Әйе. İhtibar bilen qara әле. Bu hayvanlarның qayсы урманда яши? Аю урманда яши. Дөрес. Димәк, ул кыргый хайван. Әйт әле, бу нәрсәнең өе? Бал кортының. Әфәрин. İhtibar bilen тыңла әле. Бу табышмак диңгез төбендә яшәүче су хайваны турында. Бу җанлыкның аяклары икәү түгел, ә 8. Теләсә төсен үзгәртә. Ни булыр бу? Әйтегез. Ул 8 аяк. Нәкъ шулай. Тыңлап кара әле. Бу нәрсәнең тавышы? Бу арыслан тавышы. Ул Африкада яши. Дөрес. Җиләк җимешләр арасыннан шәфталуны тап. Таптым. Әфәрин. Әйт әле, яшелчәләр арасында бурыч бармы? Әйе, бар. Бу бурыч. Нәкъ шулай. Геометрик фигуралар арасыннан квадратны тап. Менә ул. Искиткеч. Арктикада яшәүче хайванны күрсәт. Мош. Әфәрин. Агачлар арасыннан алма агачны тап. Менә ул. Таптым. Дөрес. Бөҗәкләр арасыннан энә карагын тап. Менә ул. Әфәрин. Син барысын да дөрес эшләдең.